Qozanda Liga лекторлары ұсталықларын көрсетті. Ол бүтін Россия білім жәмғияты конкурсының бір майданшығы болды. Бірнеше күн дауамында Идел бойы федераль округының 60-лап уәкілі бәйгінің финалына шығу үшін өзлерінің ораторлық сәлетлерін ашты. Толырақ келесі сюжетті. Қойсы ешті лектор болырға, мұны әркім үзі қалеті. Артем Костюнинға 20 яш, сәхнәдә үзен ышанышты тота. Аудитория игътибарын жәлеп итә. Ул лекторлар лигасы конкурсында иң яшь катнашучы. Россия белем җәмгыяте конкурсының ярым финалына Мордва педагогика университетыннан килгән. Тәрҗемәче буларак, сәхнәдә Хайпның инглиз телендәге кагыйдәләре турында фикер йөртә. Интервью вакытында сүз генә түгел, ораторның тышы кыяфәте дә зур әһәмияткә ия. Примерно такой же внешний вид у меня. Студентлар язы фестивалендә чыгыш ясаганда да шундый кыяфәттә идем. Ул чакта миңа бәхет елмайды. Шуңа күрә шушы сыналган образны саклап калырга тырыштым. Барыбер зур тамашачы алдында чыгыш ясыйм бит. Студент Артем Костюнинның көндәшләре күп. Алар арасында Анастасия Синичкина, Чаллы педагогика университеты укытучысы. Аның педагогик стажы 20 ел инде. Аудиторияның игътибарын җәлеп итә белә. Аудитория белән бер сулышта булырга кирәк, ачылып сөйләшергә, гел позитив булырга. Аудиторияны тойсаң, дәртләндерсәң, уңышка ирешәсең. Конкурсның Казанда узган ярым финалында Идел буе федераль округыннан 59 катнашучы ярышты. Это наши студенты, будущие наши лекторы, аспиранты, молодые ученые, которые... Алар безнең студентлар, булачак лекторлар, яшь галимнәр, ораторлык сәнгате осталыкларын күрсәтәләр. Бу бик күңелле, файдалы. Россия белем җәмгыяте оештырган фәнни-популяр белем бирү мәгърифәтчеләр конкурсы. Өстәвенә залда жюри да юк. Тамашачылар һәм конкурсны онлайн караучылар сайттан тавыш бирә. Иң яхшылары Мәскәүдә финалда чыгыш ясый. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.